Сәлем, дусларым. Biz Qozon шәһәрендә яшибез. Qozon шәһәре Татарстан Республикасының баш қаласы. Монда төрле милләт вәкилләре яши. Мин үземнең туган шәһәремне бик яратам. Туган җир ул безнең ватаныбыз. Туган җирне яраткан, әти-әнисен, туганнарын, авылдашларын яраткан, алар белән сокланган, бөтен тереклекне яратучы патриот була. Димәк, без синең белән патриотлар, Рамай. Әйе. Рәмия Габдулла Тукайның шигырен тыңла әле. Біз һәм қар эрде, сулар йөгерде, йыглап елгалар, яшьләр түгелде. Көннәр ызая, төннәр кыскара, бу кайсы вакыт? Я, әйтеп кара. Бу яз. Дөрес. Яз көне исемле шигырь булды. Язның апрель айы башланды. Яз табигатьнең уянган вакыты. Ширәмнәр баш төртә, агачлар бире яра. Беренче яфраклар күренә. Апрель артык җылы булса, май салкын, җилле булыр дигән халык сынамышы бар. Быел апрельнең беренче көне бик җылы килде. Шушындый матур көндә без өйдә ятмадык әле. Казанның үзәгенә, Кремльгә килдек. Казан Кремленә дөньяның төрле почмакларыннан туристлар килә. Кремль дивары дошманнардан саклану өчен төзелгән булган. Дусларым, сез Казанга 1000 елдан артык икәнен беләсезме? Сөембикә манарасы борынгы Казан каласының символы ул. Ул татар халкының иң кадерле, иң газиз тарихи истәлеге. Сөембикә манарасыннан башка Кремльне гына түгел, Казан шәһәренең үзен дә күз алдына китереп булмый. Халкыбыз аның турында гасырлар буенча риваятләр тудырган. Нинди серле манара икән бу? Ерактан ул безгә баскыч кебек тоелды. Рәмия, синең белән Сөембикә манарасының иң өстенә менәрбез дип уйлаган идем. Ә ул шундый биек икән. Дусларым, Казаныбыз ел сайын үзгәреп, матураеп тора. Гүзәл Кол-Шәриф Татарстанның иң зур мәчетләренең берсе. Татар халкының күренекле мәгърифәтчесе һәм имамы Кол-Шәриф хөрмәтенә мәчеткә аның исемен биргәннәр. Мәчетнең 8 манарасы бар. Гөмбәзләре зәңгәр төстә. Мәчеттә Ислам музее урнашкан. Бу мәчет төнлә бигрәк тә матур яктыртыла. Бу кырылма губернатор сарайы дип атала. Ул Казан Кремленең төньяк өлешендә урнашкан. Элек нәкъ бу урында Казан ханы сарайы булган. Хәзерге вакытта губернатор сараенда Татарстан Республикасы рәисе резиденциясе урнашкан. Татарстан Республикасының рәисе Рөстәм Нургалиевич Миннеханов. Ул Татарстан Республикасының дәүләт башлыгы, иң югары урындагы зат. Туган якның гүзәллеген саклау безнең изге бурычыбыз. Табигатыбызны, мәдәниятне, телебезне, туган шәһәребезне, авылыбызны ихтирам итик. Үзебезнең традицияларыбызны белик, кадерлик дусларым. Сау булыгыз! Хушыгыз!